Шығарылышыбызны дәвам итәбез. Буада тағын бір өсеш нұқтасы барлыққа келді. Шәһәрнең 2 номерлы лицей базасында физика, химия һәм биология кабинетлары оқушылар үшін өз ишекләрен ачты. Ул заманча мәктәп федераль проекты кысаларында эшләячәк. Яңартылган шартлар уку процессына ничек тәэсир итте? Алдагы язма әнә шул хакта. Людмила Егорова лицейда 2 ел эшләй. Яңа кабинет ачылу химия укытучысы өчен зур шатлык. Чөнки уку процессын оештыру һәм укучыларны мотивацияләү яңа шартларда уңышлырак бара. Балаларга да ошый. Для них открывается больше возможностей, они до этого. Аларга яңа мөмкинлекләр ачыла. Хәзер укучылар бүген нинди тәҗрибә үткәрәбез дип дәресләргә ашкынып киләләр. Үсеш нуктасы базасында мәктәптә фәннәр буенча дәрестән тыш эшчәнлек алып барыла. Түгәрәккә химия белән шөгыльләнергә теләүче 15 укучы җыелган. Алар күп кенә тәҗрибәләрне өйрәнеп, кунакларга мастер-классларда күрсәттеләр. Например, үсеш клетки растений или другие, например, Яңартылган кабинетларда балалар педагоглар җитәкчелегендә тикшерү эшләре белән шөгыльләнәчәк. Үз проектларын гамәлгә ашыралар. Ә өлкән сыйныф укучылары имтихан тапшыруга әзерләнә алачак. В ОГЭ с прошлого года ввели... Узган ел төп дәүләт имтиханына тәҗрибә өлеше дә кертелде. Ягъни теорияга өстәмә итеп. Яңа җиһазлар ярдәмендә укучылар практикада нәрсәне ничек бутарга, кая кушарга кирәклеген өйрәнә. Үсеш нуктасы проекты 2019 елдан бирле тормышка ашырыла. Әгәр элек гуманитар фәннәргә басым ясалса, соңгы вакытта технологик базаны яңартуга аерым игътибар бирелә. Яңартылган кабинетлардан тыш лицей яңа җиһазлар белән тулыланды. Заманча микроскоплар, химик реактивлар. Скоро будет организована поставка. Тиздән физика, химия, биология, физиология һәм экология фәннәрен өйрәнгәндә кирәкле булган җиһазлар кайтарыла. Моннан тыш шәһәр мәктәпләре робототехника база өлешен өйрәнү өчен конструкторлар белән тәэмин ителәчәк. Ә киләсе елда 4 авыл мәктәбендә үсеш нукталары үзәкләрен ачу планлаштырыла. Ләйлә Зайнуллина, Алсу Самигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары.